Ниһаят, Касыйм мәчетеннән дә азан яңгырады. Бүтін Германия сабан туйы быел Лейпцигта узды. Оренбург өлкәсенең татар уллары. Һәм әлбәттә татар шәйрәнәбез. Әссәламу алейкум, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Мин Раил Өмөтбаев, сезне сәламләргә бик шатмын. Татар халкы тарихында зур роль уйнаган бүгенге Рязань өлкәсенең Касыйм шәһәрендәге 1567 елда төзелгән тарихи мәчет әле һаман да тулысы белән аның хуҗаларына, мөселманнарга кайтарып бирелмәгән. Биредә гомер итүче кан кардәшләребез инде ничә еллар буена хакимият органнарыннан төпле һәм ышанычлы җавап ала алмый. Бүген биредә төбәкне өйрәнү музее урнашкан бина табигатьнең җил яңгырыннан, кар бураныннан һәр даим зыян күрүен дәвам итә. Россия законнары буенча дини биналар элеккеге хуҗаларына яисә аларның дәвамчыларына кайтарып бирелергә тиеш булса да, җирле хакимият моңа ни өчендер колак салмый. Касыйм шәһәрендәге мәчет тарихы һәм аның тирәсендәге вазгыять хакында безнең үз хәбәрчебез Рамис Сафин. Казанда басылып чыккан тарихи чыганакларга караганда Касыйм ханлыгы Ака елгасы буенда 1450 елларда Мәскәүнең бөек князы Василий II тарафыннан бүлеп бирелгән Биләмә җирлегендә оештырыла. Тора-бара бу тирәләрдә татар авыллары һәм калалары барлыкка килә. Төрле чырларда, төрле исем белән атап йөртелеп, бүген Царицыно дип аталучы авылның да үз тарихы, үз язмышы. Всего оно старинное татарское в свое время называлось Биен-Сава. Селу примерно около 300 лет. Раньше, до революции, здесь была действующая мечеть, и в этой деревне проживало, скорее всего, где-то около 1800 жителей. Тирә-ягын урманнар уратып алган бу авылда әле бүгендә моннан 3-4 гасыр элек салынган йортлар һәм бу якларга гына хас булган зур таш капка баганалар сакланып калган. Бирдә яшәүче татарлар Костров, Такмишев, Байсупов, Бултачиев, Муралиев, Тугиев кебек фамилияләрен йөртәләр. Байсупова, тетя Иша была, Муралеева, Дуймакаева, Давлицарова. Дөресен әйткәндә, бүген авылда инде татарча сөйләшүче кешене очратмадык без. Узган гасырда 2000-гә якын кеше яшәгән, гөрләп торган авылның мәчете дә бүген ташланды хәлдә. Ә бит кайчандыр бу якларда бик затлы татар гаиләләре, атаклы кешеләре яшәгән. Илдар Бикуевның да әби бабасы Морзалар нәселеннән була. Бүген Илдарның өендә буыннан буынга изге ядкәр булып тапшырылып баручы 150 еллык эшләнгән ике аш тарелкасы гаиләдәге иң кадерле савыт-саба. В свое время, когда она замуж выходила, то ей ее мама дала приданое вот эти вот английские тарелки из английского фарфора. Этих тарелок было на 18 персон. Касыйм шәһәре бу авылдан 8 чакрым ераклыкта урнашкан. Россиядә 15-нче гасырда төзелгән таш мәчетләрнең иң борынгысы биредә сакланып калган. 1467 елны үзе хан Касыйм төзеткән. Монда яшәгән татарлар Касыйм татарлары. Шушы мәчет белән кулланган Петр I заманына хәтле. Анда япканнар аны. Манарасы сүтелмәгән, беренче хан Касыйм куйганча шул төстә тора. Пристрое разобран был. Аны хан патша рөхсәте белән татарлар 1780 елны Екатерина заманында настрой иткәннәр. Мәчет тарихы һәм мондагы татарлар язмышы белән кызыксынып, Илдар Бикуев бик күп архивларда утыра һәм Екатерина, ягъни әби патша тарафыннан мәчет төзергә рөхсәт бирүче указны эзләп таба. Ее императорское величество именным из уста мне указом сего месяца 18 числа высочайше повелевать соизволило по прошению города Касимова Мурс Ибраима Чанышева Бухрая Шакулова построить в том городе татарам для молитвы их мечеть. Рекомендую во исполнение оного города Касимова татарам ту мечеть строить, позволить и препятствий в том им не чинить. Бурынгы татар шәһәре булган Касыймда дистәләгән ширкәүләр арасында безнең татарның тарихын, бабаларыбызның һәм безнең ханнарыбызның рухын саклаган мәчет әле бүгенгесенә кадәр тулысы белән мөселманнарга кайтарып бирелмәгән.
Хәзерге көндә биредә крайны өйрәнү музее эшләп килә. Без биредә булган көннәрдә музей хезмәткәрләре мондагы экспонатларны башка бинага күчерү эше белән мәшгуль иде. Музей переезжает, но фонды музея здесь будут еще сохраняться в течение 3 года, в течение 3 лет, как была договоренность с муфтием Равиль Хазрат Гайнуддин. Шунсы сөенечле, соңгы вакытта борынгы мәчет манарасыннан озан тавышлары да ишетелә башлаган. Мәчет янәшәсендә генә тагын бер тарихи урын бар. Аны биредә Мавзолей дип йөртәләр. Менә монда 1555 елны Шах Али күмелә. Монда бер күмеле җир бар, аның исеме юк. Риваятлар буенча монда безнең Сөембикә ханбикәбез күмелгән. Касым шәһәрендәге архивта сакланып калган документларга караганда, әлеге төрбәдә хан Шах Галинең бөтен гаилә әгъзалары да күмелгән. Барлыгы 11 кеше. Ул бүгенгә кадәр бәлки сакланып та калмаган булыр иде. Бу еллар дәвамында дәүләт тарафыннан сакланып калган объектларның берсе. Шушы урамда 19 гасырда сәүдәгәр Костров үз йорты белән янәшәдә генә төзеткән мәдрәсә бинасы да урнашкан. Кан кардәшләребез аны кайтарып ала алганнар. Бүген аның эчендә ремонт эшләре бара. Кайчандыр биредә укыган кайбер шук шәкертләрнең кадак белән кырып язылган исемнәре мәдрәсәнең нигез ташларында саклана. Хасан, вот здесь вот Хусейн должно быть. Тут еще какие-то имена. Здесь вот Шакир есть, это 3 точки. Касым шәһәрендә яшәүче милләттәшләребез борынгы тарихыбызны гына түгел, әби-бабаларыбызның рухын да саклаучы тарихи шәһәрдә бүген Сөембикә ханбикәгә һәйкәл кую теләге белән яши. Һәйкәлне Петербург шәһәреннән танылган скульптор Венера Абдуллина эшләячәк. Аның эскизлары әзер инде. Рязань өлкәсенең Касым шәһәреннән Рамис Сафин, татарлар. Сабан туйлары инде күп җирдә тәмамланды. Татар яшәгән кайбер шәһәрләрдә алар әле август аенда да дәвам итәчәк. Әйтик, Түбән Новгородта Сабан туе август башында узачак. Австралиянең Аделаида шәһәрендә исә татарның милли бәйрәме гомумән 6 декабрьгә планлаштырылган. Чөнки яшел континентта җәй декабрьдә башлана. Хәзер без сезне Алман иленең Лейпциг каласында узган Сабан туена алып барырга телибез. Быел бөтен Германия Сабан туе Лейпциг шәһәрендә узды. Чаллы зурлыгында булган бу шәһәрдә күпме татарның яшәүе әллә ни мәгълүм түгел. Әмма милли бәйрәмебезгә халык шактый җыелды. Гадәттә чит илдә үткәрелә торган Сабан туйларында көрәш булмый. Ә менә бу юлы милләттәшләр тырышкан, көрәш мәйданын оештырганнар. Татарстаннан һәм Россиядән Алман иленә Айдар Вәлиев, Илүсә Хужина, Роза Хабибуллина, Владимир Васильев, Фәннур Хасанов кебек җырчылар килеп, бәйрәмгә тагы да ямь өстәде. Германия тарихында беренче тапкыр дисәк тә була, Алман оркестры Салих Сәйдәшев вальсын башкарды. Әлбәттә, бу татарларның күңеленә сары май булып ятты. Германия җирендә чиста немец оркестры башкаруында Сәйдәшев вальсы яңгырады. Һәм ул вальсны ноталарга күчерергә безгә Казаннан Ильяс Камал исемле музыкант булышты. Без бөтен Татарстанны айка бизәде бу ноталарны. Һәм алар юри махсус өйрәнделәр. Сәйдәшевнең матур вальсын немец Германия җирендә башкарды. Лейпцигтан Татарстанга кайнар сәлам. Лейпциг Сабан туена халык Германияның үзеннән генә түгел, Словакиядан да килгән иде. Әйтик, Йосыф белән Салих туган тел һәм кызыклы шәкерт шигырьләрен сөйләде. Татар бәйрәменә Россия Федерациясының Лейпциг шәһәрендәге генераль консулы Вячеслав Лагутов, Лейпциг шәһәре хакимият вәкиле Ута Шладец, Татарстан икътисад министры урынбасары Марат Шарифуллин да килгән иде. Эшкуарлар Таһир Гатауллин белән Илдар Ильясов тырышлыгы белән Татарстан һәм Германия бизнес вәкилләренең очрашуы да оештырылды.
Германиядә яшәүче милләттәшләр Сабан туйны инде 10 ел Берлинда үткәргән. Быел исә Лейпцигта узган бәйрәм Европадагы татар милли тормышына активлык та, матурлык та өстәде. Раил Әмәтбаев, Гөлназ Валиева, Татарлар, Лейпциг, Алман иле. Атам-анам йорты өчен булса, мең җаным фида, туган үскән җирем өчен соң тамчы каным фида. Дәрдмәнднең әлеге шигырь юллары Мөхтәр Хәсәновның тормыш кредосына тулысынча туры килә. Һәр вакыттагы йөрәктә мәңгелеккә кече ватан. Оренбург өлкәсенең Беляевка районы Алабайтал авылы, эшкуар Мөхтәр Хәсәновның туган авылы. Исеме җырда яңгыраган, үзе кечкенә, әмма дә ләкин зур эшләре, кешеләре белән дан тоткан авыл бу. Аның кылган игелекләрен санап чыгу мөмкин, ә үлчәү, дөньялыкта андый үлчәүләр юк дисәк. Бар андый үлчәүләр, әлбәттә бар. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Әбсәләмова. Атқа карап инде, менә елгага исем кушканнар, Алабайтал дип. Шуннан инде елгадан инде авылга да инде исем киткән инде. Әйе, Алабайтал авылы исеме төрле риваятларга бәйле. Шулай да аларның төп герое тугры кыю ат. Алабайталдагы беренче нигезгә казык кагылганга инде 260 ел икән. Авылның үз гербы, үз флагы бар. Хәтта авыл тарихы турында китапта язганнар. Булар барысы да Оренбург дагаларында урнашкан Беляевка районының бердән-бер татар авылы кешеләренең хезмәт нәтиҗәсе. Китапта монда фотолар, рәсемнәр бар инде. Авыл турында, авылның кызык урыннары турында бар язылган монда. Родник анда, шансын пещералар күрсәтелгән фотографиялар да бар. Монда инде почти бөтен авыл халык турында язылган инде безнең. Авылдашларның кылган яхшы гамәлләрен искә алганда, Мөхтәр Галиулла улы Хәсәновның да керткән өлеше аздан түгел икәнен исбатлыйк. Мөхтәр Хәсәнов авылдан мәктәпне тәмамлауга чыгып китә. Оренбур авыл хуҗалыгы институтында укый. Белгечлеге буенча инженер-механик. Бүгенге көндә Оренбурда контакт төзелеш оешмасының генераль директоры. Йөрдек бөтен Россия буенча неләр газопроводлар буенча салдык компрессор станциялар. Анадырак предпринимательство киткәннән соң инде үзебезнең эшне ачып бару шулык энергетика буенча инде шулар белән шөгыльләнәбез. Шулык эшләрне инде менә авылга да барып, авыл халкына да булышабыз, мәктәпкә дә, мәчеткә дә. Тик бүгенге Алабайталның татар дөньясының бар борчу мәшәкатен, шатлык сөенечен кемдер килеп сораганга түгел, әйрә кушу буенча үзенеке итеп яшәү өчен Мөхтәр Хәсәнов булу кирәк. Зиратка матур тимер капканы ул кайтып ясатты. Мәктәпкә даими ярдәм итә, балаларга милли киемнәр тектерә. Сабан туйлар, авылның юбилейларын үткәрүдә, мәчетне цикләндерүдә дә ярдәм кулын суза. Оренбургның Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Татар дәүләт драма театры каршында аңа ярдәм итү максатыннан оештырылган Берлек фонды рәисе. Тормыш иптәше Светлана да Алабайталдан, бердән-бер кызлары Альфира, кияүләре Вадим да шул ук авылдан. Хәзер инде 2 оныклары бар, Айнур белән Тимур. Әбисе белән бабайның киләчәк планнары оныкларын татар телендә сөйләшергә өйрәтү. Нагара әйтсәң, конечно, алар сөйләп конечно. Бу төшүнең төшенә. Айнур белән безнең белән менә 12нче елны барып кайткан Казанга, Кремльдә Казанның йөреп Көлшәриф мәчетендә бергә булдык, бергә йөрдек. Соң Болгар шәһәренә бардык. Казанны беләләр, Татарстанны беләләр. Барып кайттылар уже, все, аларның теге башында калды дигән кебек. Мин булдым Казанда. Универсиада 2013, десятилетие. Бик нык акчады концерт. Бабайлар белән бергә яшәдек. Шуның өчен татар телен беләм, сөйләшәм. Шәй стәле янында бу көнне Айнур гына юк иде. Ул Алабайталда әби белән бабаенда җәйге ялда. Барлык эшләрне күмәк башкарырга яраткан гаилә ялларын да бергә үткәрә. Спорт уеннары өчен махсус бүлмәдә булдырганнар. Аныклары бабасыннан шахмат уйнарга өйрәнгән. Хәтта 5 яшьлек Тимурның шахмат буенча разряды да бар икән.
бараттылар жиылабыз да кайтабыз. Біздің ауылда әтиянен иін қалдырдық, сатмадық енді. Әтеулі мәрхүм болғаш енді. И кайтабыз да, біз қайтқан сайын кайтабыз гармонлар енді шол. Ешен ауыл халық айтайын да, мына біз түнәбі кет сынап отырдық сіздің гармон қозын деп. Бұлай башқаша ауылда гармон тауыш шықмайдылар. Қылған игілікләрне сонап шығу мүмкін. Өлшәу. Дөньялықта ондай өлшәуләр юк дисәк, изге эшләре телдән телгә күчеп, исемнәре бүгенгегә килеп җиткән Әхмәт Гани байлар, Рамиевлар искә төшә. Димәк, бар анда өлшәүләр. Бар. Оренбург өлкәсеннән Фируза Абсалямова, татарлар. Хәзер күп кенә тамашачыларыбызның яраткан сәхифәсе татарча өйрәнәбез. Илсур Нафыйков чираттагы дәресне үткәрергә әзер. Мин татарча сөйләшәм, татар булып яшим, мин татарча яратам, татар булып эшлим. Көненә 24 сәгать татар булганыма, йөрәгем татарча тибә, шуңа горурланам. Сәлам сиңа, яраткан тамашачым. Сәхифәбез сине татар халкының күренекле шәхесләре белән һәр даим таныштырып тора. Әлеге чыгарылышта мин сиңа драматург Хәй Вахид турында сөйләрмен. Драматург Вахитов Абдулхай Каюмович, псевдоним Хәй Вахид, родился 20 декабря 1918 года в деревне Мемдаль Казанского уезда Казанской губернии, ныне Высокогорский район Татарстана. Еще в детстве он лишился обоих родителей и остался на попечении родственников. Несмотря на тяжелую жизнь, будущий драматург интересовался литературой и мечтал связать свою жизнь с искусством. Все это привело его сначала в Казанский театральный техникум, а потом в музыкальное училище, по окончании которого Хәй Вахид устроился на работу в республиканский ансамбль песни и пляски. В эти годы начинается активная его творческая деятельность как драматурга. В 1937 году были написаны и вскоре опубликованы его первые пьесы «Канлы куллар» и «Сыры кортлар». В 1939 году вышел первый сборник его стихов под названием «Дулкыннар». «Канлы куллар», «Bloody Hands», «Кровавые руки». «Канлы куллар», «Bloody Hands», «Кровавые руки». «Сыры корт», «Male B», «Трутень». «Сыры корт», «Male B», «Трутень». «Дулкыннар», «Waves», «Волны». «Дулкыннар», «Waves», «Волны». В Великую Отечественную войну драматург начал со службы в ансамбле песни и пляски Красной Армии, а закончил разведчиком бронепоезда. Потом учеба в Казанской консерватории, на высших литературных курсах в Москве. В 50-е и 60-е годы спектакли, поставленные по пьесам Хая Вахита, не сходили с подмостков татарских театров. В этот период он был одним из самых востребованных драматургов. Главными героями его произведений, несмотря на их идеологическую начинку, были обыкновенные люди, те, в образе которых зрители узнавали самих себя, своих друзей и знакомых. А в 1961 году за пьесу «Бренчи Махаббат» он был удостоен государственной премии имени Габдуллы Тукая. «Бренчи Махаббат», «First Love», «Первая любовь». «Бренчи Махаббат», «First Love», «Первая любовь». Одновременно с работой над пьесами Хәй Вахид пишет либретто к операм «Самат» и «Димбуинда». Работа над либретто к опере «Жихангир» стала одной из последних его работ. Чыгарылышыбызның ахырында өйрәнгән сүзләрне искә төшерик. Канлы куллар, bloody hands, кровавые руки. Канлы куллар, bloody hands, кровавые руки. Сыры корт, male bee, трутень. Сыры корт, male bee, трутень. Дулкыннар, waves, волны. Дулкыннар, waves, волны. Беренче мәхәббәт, first love, первая любовь. Беренче мәхәббәт, first love, первая любовь. Бүген дә Хәй Вахид әсәрләре сәхнәгә куела. Әлбәттә, хәзерге вакытта алар яңа яңгыраш алган, ләкин асылда бу әсәрләрдә гади татар халкы тормышы. Театрларга ешрак йөр. Сау булык. Пока-пока. Мин татарча сөйләшәм, татар булып яшим, мин татарча яратам, татар булып эшлим. Көненә 24 сәгать татар булганыма, йөрәгем татарча тибә, шуңа горурланам. Бүгенгә менә шулар тапшыруыбызны сайлап карауыгызга сезгә ихластан рәхмәтебезне җиткерәбез. Исегезгә төшерәм, программада күрсәтелгән кайбер сюжетларны сез теләсә кайсы вакытта интернетта да карый аласыз. Татарлар тапшыруыннан аерылмагыз, без милләт яшәешен яктыртып барырга тырышабыз. Сау булыгыз.
Узган ел Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Фатих Кутлу тәрҗемәсендә мәктәп балаларына адресланган 14 татар язучысының 17 хикәясе урын алган Филдиши чакы Сөяк саплы пәке исемле китап дөнья күргән иде. Китапны чыгарган Бәнгү нәшрияты җитәкчесе Якуб Өмәрәгулу берничә көн элек Фатих Кутлуга шатлыклы хәбәр ирештергән. Ул хәбәр мондай: Албаннар әлеге китапны ошатканнар һәм үз телләренә тәрҗемә итеп Албаниядә бастыру максатыннан Бәнгү нәшриятына мөрәҗәгать иткәннәр. Татар әдәбияты дөньяга төрек теле аша тарала. Тәрҗемәче, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Фатих Кутлу бүген студиябезнең кунагы. Фатих әфәнди, сәмсез. Татарлар тапшыруына хуш килдегез. Рәхмәт. Сөяк саплы пәке җыентыгына кайсы язучылар кергән, кемнәр, нинди әсәрләр? Тиз генә без моннан исемләрен генә укыйм. Нәҗип Тумави, Гали Рафиқи, Абдулла Алиш, Госман Бакир, Дәрҗия Аппакова, Җавад Тәрҗемани, Ләбибә Ихсанова, Шәһид Әхмәдиев, Фаил Шәфигуллин, Фәйзи Вәлиев, Газиз Мөхәммәдшин, Фахрил Ислам Агиев, Фатих Әмирхан. Инде менә ни өчен албаннарның игътибарын шушы әсәр Сөяк саплы пәке җәлеп итте дип уйлыйсыз? Мин аны үзеннән сорамадым, Якуб бәйнең. Ләкин минемчә бу бер җыентык, димәк, тәрбияви булуына мин бик тырыштым. Булар уртак кыйммәтләр булсын дип, төректә дә, татарда да уртак балалар дөньясы, уртак һәм төрле монда әсәрләр бер юнәлештә генә түгел. Бар яктан да менә бер юнәлештә булмагач, әсәрләрдә мин шуна да бәялим, татар әдәбиятының бу дәлил күрсәтә зурлыгын, улы, büyük әдәбият икәнлеген күрсәтә.